кадәр сабыр гына көчле саклагыз. Ут шикелле бозлар тагын кызар. Уйный бүген уйный акбар. Ышанам мин, ышанам, ышанудан туктамам. Ышанучы миллион, Liga Pass чемпион. Ышанам мин, ышанам, ышанудан туктамам. Ышанучы миллион, Liga Pass чемпион. Сарай шаулый диңгез кебек, бездән дә кычкырсын уенга. Тавышын бир яклау акбарысны, тамчыдан бит күлләр җыела. Ышанам мин, ышанам, ышанудан туктамам. Ышанучы миллион, Liga Pass чемпион. Ышанам мин, ышанам, ышанудан туктамам. Ышанучы миллион, Liga Pass чемпион. Oyun kıza yalqını güye, yüreklерден çığa urğalıp. Bütün Kazan, bütün Tatarstan, qanatlıyız eyde bir bulub. Işanam mин, ышанам, ышанудан туктамам. Ышанучы миллион, Liga Pass чемпион. Ышанам мин, ышанам, ышанудан туктамам. Ышанучы миллион, Liga Pass чемпион. Liga Pass чемпион. Шулай достар, безнең бүгенге кунакта композитор, аранжировщик Адель Хамзин. Сәлам. Сәлам салат. Мөнәсәбәте күбесенчә безнең теге татар эстрадасы җырчыларына җырлар язасың. Һәм шул ук вакытта мин хәтерлим, элек инде менә теге дискотекалар булганда, татар дискотекалары булганда, бөтенсендә килә иде Адель, безгә кирәк ремикс. Ремикс дигән шундый бер сүз бар иде бит инде хәзер. Ул безнең татар җырчылар арасында әллә ни популяр сүз түгел бугай. Хәзер ремикслар ясамыйлар бүгенге көндә. Ник дип сорыйсыңмы? Ник дип ясамыйлар? Әйе. Ник дип сорыйг әле? Шундый сорау. Белмим. Бәлки модадан чыккандыр хәзер ремикслар. Чөнки хәзер модага китте машап дигән шундый сүз. Юк, ул машап булды ди, диджейлар уйнаганда аны уйнарга мөмкин. Ә менә артист чыгыш ясаганда, әйтик мин теге онытма мине дигән җыры бит, әйбәт. Миңа аңа ясадылар ремикс. Мин дә бик аны бик уңышлы җырлап йөрдем ул ремиксны. Ләкин миңа менә шу мин кайда гына чыгыш ясарга барам бит инде теге шит төбәкләрдәге дискотекаларда онытма мине җырлыйм ремиксны. Мен аннары келер, сез онытма мине дигән җырны җырлыйсызмы? Әйтәм, мин бит аны җырладым. Юк, аларга оригинал кирәк. Менә шуңа күрә инде хәзер күбесенчә мин кайда барсам да мин оригинал җырларны җырлыйм. Менә соңгы вакытта ремикс дигән әйбер юкка чыкты бугай ул. Ие, юкка чыкты. Яра, но менә аның, наверное, не юк уже спроста юк. Вот синде әйтәсең бит, то что сорыйлар күбрәкни. Ләкин кайбер җырчыларның күбрәк популяр ремикс вариантлары. Примерларны әйтә алмыйм, потому чөнки истә түгел.
И алар күбрәк даже неләрдә концертларда ремикс вариантларын җырлыйлар. Менә хәзер татар җырчылары нинди стильдә җырларга тырыша? Бәлки менә шу баяннардыр тик. Күбрәк халыкка ошарлык. Менә соңгы арада Фирдус Тимаев стили дип әйтергә була. Именно менә шундый бочка, бас һәм баян. Менә шул җитә. Чынлап әйткәндә шул җитә һәм мотор җырлау, кычкырып җырлау, хәйлар белән җыр хит һәм баян. Менә элек менә син эшләгән аранжировкаларны мин бит хәтерлим. Анда инде әллә ничә инструмент, бер 10 инструмент, андагы теге, мондагы теге фәлсәфи, мондагы бирелгән, белмим, идея русча әйтмешле хаклар менә шундый иде. Әйе. Хәзер син әйтәсең, бочка һәм баян 3 минутлык җыр, хаклар менә шундый, бу долларның күтәрелү белән бәйле. Хакын эшләп шундый причиналары күп инде. Беренчесе баянистлар үзләре хакын арттыра. Шунсы бар. Любой баянистны тачыкырып булмый. Иң шәпләрен. Алар да әле гастрольдән кайткач кына әле. Аларны айлар буе көтәсең, айлар буе көтеп, заказчиклар аранжировщикны винит итәләр. Дөрес. Икенчедән, элек бөтен җырчылар аранжировкада күп инструмент үзләре телиләр иде. Чөнки ясыйсың әйбәт качевый әйбер, бочка, бас, шулай гыйме. Аларга җитми иде. Алар уйлыйлар иде, как будто инструмент күбрәк булса, ул богаче була. Хотя алар ишетми иде, то что белми иде, то что анда әле тавышлар, тавыш була. Но желание клиента диләр инде, за ваши деньги любой каприз. Шуңа күрә без эшли идек, алар теләвенчә ничек үзләре телиләр, шулай эшли идек. Шуңа күрә инструментлар да күп иде. Планда инде күбрәк минем үз проектларым белән заниматься итәргә, үземне чыгару, җырлар буенча түгел, именно көйләр, именно музыкальное оформление ниләр, инструменталь әсәрләр. Шундай әйберләр белән шөгыльләнәсем килә. Башларга телим, үземнән эшләргә. Бу вакытларда бу тегеней заказлар күп булгач, аңа куллар барып җитми иде. Yazlar, alып килә назлар, сихри нурлар сибә дөньяга. Татлык булып, илһам булып килә, бу җанымнан сихри моңага. Yazlar, йөрәк җигенедән, хисләр сыймый күңел ярына. Yazlar, ташкын аның кочагында, барам тәүгесе ягына. Yazlar, saf мәхәббәт килер, җанга шатлык нуры таратар. Сөйүн назга, бәхетләргә тергән, бу язларны һәр кем яратар. Yazlar, йөрәк җигенедән, хисләр сыймый күңел ярына. Yazlar, ташкын аның кочагында, барам тәүгесе ягына.
Yazlar Alып келе назылар Сихри нурлар Сибә дөньяға Татлы булып Илһам булып келе Бу жанымнан сихри моңага Yazlar Йөрәк жүгенүдән Хисләр сыймый күңел ярына Yazlar Ташкын аның кочагында Барам тәүге сөю ягына Yazlar Ташкын аның кочагында Барам тәүге сөю ягына Хәтфәгә төренде Киң иген кырлары Иркәли күңелне Тургайлар җырлары Яшидер ул кырлар Гөлсезне сагынып Көтәдер яз саен Яшел шәл ябынып Тургайлар, сез ялгыш китмәгез Туган як кырларын калдырып китмәгез Тургайлар, сез ялгыш китмәгез Туган як кырларын калдырып китмәгез Киң кырлар өстендә Тургайлар кагына Күңелем һаманда Шуларны сагына Белегез кадерен Туган як бер генә Иң якын, иң газиз Тик туган җир генә Тургайлар, сез ялгыш китмәгез Туган як кырларын калдырып китмәгез Тургайлар, сез ялгыш китмәгез Туган як кырларын калдырып китмәгез Тургайлар, сез ялгыш итмәгез Туган як кырларын калдырып китмәгез Тургайлар, сез ялгыш итмәгез Туган як кырларын калдырып